33 райондашыбызның Казан шәһәренең җыелу пунктына озатырга дип килүчеләр арасында батыр егетләребезнең әти-әниләрен, гаиләләрен, якыннарын гына түгел, битараф булмаган бик күп райондашларыбызны күрергә була иде. Шундый авыр чакта үземнең авылдашларымны озатырга килдем. Чөнки тынычлык юк илдә. Күңелгә нык авыр. Алар исән-имин йөреп кайтсыннар. Bu soğuşlar bitsin idi, dünyalar tınışlansın idi. Elbette ki bu yigitlerimizge biz onlar için batırlar. Çünkü onlar indi ilimizin saklara gittiler. Endi mında kalışçılarga sabırlık, enilerine, etilerine, kadınlarına, bağlarına güven mine şuşu bugün uzatırga kelgen barlık mine şuşu rayondaşlarımızga sabırlık dilemen. Biz indi onlar bilen gururlanabız. Hem en zor tilagimiz isen sağ kaytsınlar. Biz onlarni mında kitemiz. Qaşandır biz özümüz mine bizning özümüzge Afgançılarga vaqt bizni soylagan edi. Mine bugün özümüzning yigitlerimizni vaqt soyladı. Elbette indi. Biz rayondaşlarımızga barsına da isen imin sağ selamet keliş şuşu özümüzning tuğan jerimizge, tuğan müslimimizge elenip qaytırga yazsın. Bu ikinci uzatу, иң мөһиме исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Хәзер барыбыздан да бердәмлек кенә таләп ителә. Мобилизацияләнүче егетләрнең кайберләрен төрле шәһәрләрдә эшләп йөргән җирләреннән чакырып алганнар. Күбесе гаиләле, кечкенә балалары да бар. Подмосковьда служиттем, Сергей Посадта, Шараповда. Шу инструктор по учебной базе, тренировочной базе идем. Теге должностьлар шундый идем. Шу өйдәгеләр әтәне кала, хатын кала, ике балам кала. Баланың зурысына 6, мәләкәйне 4 ай. Исән сауына артына барып кайтырга инде. Менә шул әниләр көтеп калачак инде. Исән сауына әйләнеп кайтырга язсын һәм күрешергә язсын. 2 ел служить итеп кайттым августта. Украинада булып кайттым. Киев ягында булдым. Дуслар калды шунда. Үзем дә барас килде. Һәр тагын барам инде. Мен үзем контракт буенча хезмәт иткәнем. Тагын барас килә. Дусларым калды анда. Барыбызның да бүген күзләрдә яшь, күңелдә җиңүгә өмет. Егетләргә мөһим символикасы төшерелгән тимер тәңкәләр, кирәкле әйберләр тупланган рюкзаклар тапшырылды. Военно-воздушный силада булдым. Чәйт инде. Кашып булмады. Керек мага безнең Ерлебезин жокларга китәләр. Шул булай гына китмиләр инде алар. Махсус мына сумкалар җыелды, кирәк-яраклар белән. Үзебезнең хезмәткәрләр ярдәм итте. Счетларына миллионлар акча күчәчәк иртәгә. Шул бик зур рәхмәт итәс килә безгә кичкә. Ярдәмсез калдырмады егетләргә һәрберсенә биреләчәк инде акча. Шул үзебезнең киткән җегетләргә мин уңышлар телим. Исән сау белән кайтсыннар. Апайым белән бергә китәбез. Служить итеп кайтырга язсын. Сезне дә саклыйбыз инде. Мен чеченьяда булдым, снайпер булдым. Егетләрне озату чарасында районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөңгәтуллин да катнашты. Һәм райондашларыбызга, туган якларга исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Провожаем своего братишку младшего. Желаю, чтобы вернулся здоровым, чтобы все было хорошо и быстрее бы закончилась вся эта война. И все были дома, потому что мы их ждем и верим только в лучшее. Я провожаю сегодня сына. Слов нет. Напутствие только, дай Бог, служи и вернись домой. Самое главное. Чараның тантаналы өлешеннән соң ир-егетләргә якыннары белән саубуллашу өчен 5 минут вакыт бирелде. Әлеге вакыт эчендә тормыш иптәшенең җылы кочагына сыйган хатын-кызлар, улларының көчле кулларына башын салган әниләренең нәрсә кичергәнен аңлатып бирүе дә кыен. Мөслим йөрәге скверында озата килүчеләрнең шактый күп булуы райондашларыбызның бер-берсенә битараф булмауларын күрсәтә. Мобилизацияләнүче ир-егетләрне Мөслимнән Казан шәһәрендәге җыелу пунктына 2 автобус алып китте. Райондашларыбызга исән-сау әйләнеп кайтырга, якыннары белән тизрәк күрешергә язсын. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.